эшкә чыкты. Күн-түн башын аска иеп, ой буе тротуарларда сыланып каткан бозны ватты. Акрынлап барда элекке хәленә кайткандай булды. Ире генә кайтмады. Менә шулай тасвирлаган ишек алды җыештыручысын язучыбыз Зифа Кадырова. Һәр көнне иртән өйдән чыгу белән шушы һөнәрияләр белән очрашабыз. Араларында күбесе хатын-кызлар. Тәмле таң йокыларын калдырып, иртә таңнан эш урынында иң беренче алар. Яңгыр яуса да, кар күбеп китсә дә билгеләнгән мәйданчыкны эшләп бетерергә кирәк. Тапшыруыбыз герое Людмила Халимова да бу өлкәдә инде менә 24 ел. Бу санны әйтү генә җиңел. Әмма ләкин күп авырлыклар күрергә туры килгән аңа. Ире хәбәрсез югалгач, 3 баласын бер үзе үстерә. Өйдән чыгып киткән җиреннән ире суга төшкәндәй юк була. Кире әйләнеп кайтмый. Изләтеп тә карыйлар, нәтиҗәсез. Кечесе Илшат ул вакытта 6нчы сыйныф укучысы. Бүген балаларының өчесе дә буйга җиткән тормышта. Мен өзім Сарман районы, Шокмарлы авылында туып үстегенде. Анан 10нчы классны бетереп, эшкә чыгып киттем Зәйр районына. Анан кияүгә чыгып киттем инде. 2 бала таптым. Башта 3нчесен инде Казакстаннан ук барып алдык. Иптәшемне шунда эшкә җибәрделәр дә. Казакстанга китеп бардык. Аннан монда алып кайттык инде. 90нчы елларда монда кайтып эшкә урнаштык инде. Квартира юк бит ул вакытларда, квартира бирмиләр. Квартира өчен кирдек тә, квартира пока үзебезгә калганчы эшләдек. Менә бер нем бар, Илшатка баянга йөртергә акчам булмады. Шуңа бик йөрәгемнән инде. Юк, акча киреп булмый. Укытучысы да килеп карады. Апа юк, үскәнем әйтәм, акчам җитми. Менә шул баянга кирмичә калды. Баянны җырга кирип китте инде. Şeşegil bala şanımını jırlatan ehli bayram Sivimini anlatırla Sandulaş bulunu sayra Sandulaşımı sayra sin arlanışı Sayra diler korkунışı Yüreğin yarlanışı Мен үзем кичкенәдән тоже җырлый идем. Шул аны күтәреп йөргәндә авырлы чагымда инде җырлап кына йөрдем мен менә. Шуның бирелгәндер дип уйлыйм мен. Аны бөтенсе туганнар да шулай ди менә. Җырлап күтәргәч җырчы булган бит дип сөйлиләр инде. Җырлап йөрдем инде мен. Урманнарга кирсәң агачларның Кәкересіне кисімә тезін кис. Кәкересіне кисімә тезін кис. Келген әлі бұлай жиылып болмай. Утырайық әлі бүгін кеш. Утырайық әлі бүгін кеш. 3 бала үстік семьяда. Әлбәттә инде семьяда ират кеше булырга тиеш. Абый белән икәү без әлбәттә инде әнинең барлык авырлыкларын һәм дә инде бүтән килгән авырлыклар булса да без булышып үлтердек. Әтисез үсү әлбәттә инде ул нык авыр. Ират кешегә әти кулы җитми. Син хәтерлисеңме? Әтине хәтерлим, ул безнең устайы баянист. Безнең баянда уйный бик уста. Һәм дә инде яшәгәндә нык ярата инде безнең балалар. Армияда хезмәткән вакытта постдневальный дигән наряд бар. Сәгать 12-дә башка җыр килде, үзем язган җырларның берсе әлбәттә сүзләре дә, музыкасы да. Без әйткәнчә 3 бала үстек семьяда. Менә төзәтеп китәсем килә, әлбәттә инде 5. Чөнки безнең сеңлекәшләр, племянницалар инде. Минем өчен бер туган апайларым сыман булды. Әнкәй, сиңа рәхмәт барысы өчен дигән җыр яздым мин.
Әнекәй рәхмәт сиңа барысы өчен, безгә бәхет шатлык биргән өчен. Бишебезне назлап син үстердең, бар көчеңне безнең өчен төкетең. Сиңа гомереңдә ак бәхетләр, һәр чак яныбызда яшәсин. Кызыллыклар китермәбез сиңа, әнекәй безнең һәр чак терәксин. Сиңа гомереңдә ак бәхетләр, һәр чак яныбызда яшәсин. Кызыллыклар китермәбез сиңа, әнекәй безнең һәр чак терәксин. Йомшак күңелле Мөләйем Людмила бүген дә хезмәт юлын дәвам итә. Кулына көрәк тоткан бу ханымны урамда күрсәгез, исәнләшергә онытмагыз. Кешенең юктан да күңеле була. Минем 2 балам бар. Мин бик тәмле ризыклар аларга пешерәм. Аларның иң яраткан ризыклары ул королевская ватрушка. Ул блюдо безгә Франциядән килде. Шуңа күрә без бөтен гаиләбез белән аны яратабыз. Ул бик тиз пешә, бик файдалы һәм бик тәмле. Хәзер без бу королевская ватрушканы пешерер өчен алабыз май, сливочный май, он, йомырка, шикәр, эремчек, творог һәм сода. Майны алабыз 300 грамм, онны 200 грамм, йомырканы 3 штук, шикәр 200 грамм, сода, анда әз генә кирәк инде. Эремчекне 200 грамм алабыз. Башлыйбыз без оннан. Он ясыбыз, майны алабыз. Майга онны куша башлыйбыз һәм куллар белән изә башлыйбыз. Изәбез, менә шулай уабыз. Ул кечкенә генә крошка хәленә килергә тиеш. Шуңа күрә без онны күбрәк салабыз һәм менә булай, менә мондый хәрәкәтләр белән крошка ясыбыз. Әз генә шикәр дә салабыз. Әз генә сода салабыз. Май белән онны әвәли башлыйбыз. Он һәм майдан ясалган камыр өлеше безнең әзер, без аны читкә алып куябыз. Хәзер без бу пирогның эшлеген әзерлибез. Бу пирогны әзерләр өчен безгә эремчек кирәк. Ул эремчекне без кастрюльгә салабыз. Шикәр салабыз. Әз генә салабыз, күзгә карап. 2 столовый ложка булса җитәрлек. Һәм буты башлыйбыз. Ванилин салабыз, тәменә карап. Без бу пирогны гел ванилин белән пешерәбез. Анда корица да салып була. Чөнки ул определенный бер тәм кертә. Бутыбыз һәм йомырка салабыз. 3 йомырканы салабыз. Булгатабыз. Пирогның эшлеген әзерлибез. Пирогның эшлеге әз генә күтәрелсен өчен без әз генә бер кашык или щепотка әз генә сода. Бу камырны без 2гә бүләбез. Беренче өлеше асты була, икенче өлеше өсте була, пирогның өсте була. Менә шундый хәрәкәтләр белән аскы слойны ясыбыз. Ул аскы слой күбрәк буларга тиеш өскә караганда. Кырларына да җиткерәбез. Хәзер бөтен начинканы без шул пирогка салабыз, эшлекне салабыз. Бик тигез итеп пирог буенча аны җәябез. Без пирогның өстен ясыбыз. Пирогыбыз әзер. Хәзер аны пешергә генә калды. Пешерер өчен без 180 градуска җылынган духовкага бу табаны, пирогны табаны куябыз һәм 30-40 минут көтеп торабыз.
Алинә Хәйруллина белән әле булай гына саубуллашмыйбыз. Сөйләшә торгач, аның бик күп һөнәрләре барлыгын белдек. Хәзер шуның берсен тәкъдим итәбез. Алинә Хәйруллина тагын бер ягы белән таң калдырды. Ул үзебезнең Кама елгасы кумыннан бик матур рәсемнәр ясый. Балаларга да аның нечкәлекләрен өйрәтә. Бер сюжет төзер өчен генә дә ай-һай тырышлык кирәк. Рәссамлык һөнәре Алинәгә бу эшендә бик ярдәм итә. Менә мондый хәрәкәтләр белән фон ясыйбыз. Менә безнең фон килеп чыкты. Менә бу фонда хәзер сез сәнгать ясыйсыз, бик матур рәсемнәр ясыйсыз. Менә кеше сүрәте. Шундый кеше сүрәте. Өстән күзләр ясыйбыз, борынны ясыйбыз. Иреннәрне ясыйбыз һәм күзләрне килеп чыкты кыз бала. Анимациясын 1969 елда Канада-Америка режиссеры, мультипликатор Кэролин Лив уйлап таба. Бер генә бала да, хәтта өлкәннәр дә ком белән уйнаудан баш тартмас иде. Аның белән уйнау бала үсешенә зур йогынты ясый. Юкка гынамы кичкенә чакта без дөньяны шуның аша таныйбыз. Су буенда кумнан бик йортлар төзи идек. Бик мавыктыргыч шөгыль. Эш барышында балалар уйларга, фикерләргә өйрәнәләр. Ком тынычландыргыч үзлекләргә ия. Илсия, әйдәгез, сезнең белән рәсемнәр ясыйбыз, кымнан сүрәтләр ясыйбыз. Өстәлне икегә бүләбез. Менә бу сезнең почмак, бу минем почмак. Хәзер сезнең белән чәчәкләр ясыйбыз. Бик матур чәчәкләр ясыйбыз. Менә бу баш бармак белән менә шулай песокны, кымны өскә меңгерәбез. Менә шундый матур лепесточклар ясыйбыз. Бу лилия чәчәге була инде безнең. Менә тырнакларның булуы бик яхшы. Безнең сәнгатьтә тырнаклар бик кирәк. Кумнан рәсем ясауны мин беренче тапкыр телевизордан күрдем. Мин бик кызыксындым һәм бу сәнгатьне өйрәнә башладым. Интернет миңа бик булышты һәм үзем дә художник булуына карамастан, миңа бу сәнгать бик авыр бирелде. Мин бу сәнгатьне 1 елдан артык өйрәндем. Студия минем сентябрь аеннан эшли. Мин үзем образование буенча педагог. Һәм шуңа күрә балаларга менә бу матур сәнгатьне бирәсем килә. Су буендагы кым, чөнки ул миңа бик ошый, аның белән рәсем ясау миңа бик рәхәт. Бу пыяла, аста лампалар, люминесцентный лампалар, алар освещение бирәләр һәм менә шул освещениедә песок белән тень һәм свет ясап рәсемнәр барлыкка килә. Менә бу кеше рәсеме. Мин аны кымда ясадым, фотографияга төшердем һәм готовый менә сүрәт барлыкка килде. Гел уйламаган җирдән. Әйе, менә студияда минем рәсемнәр, шундый ук фотога төшергән рәсемнәр, менә шул ком рәсеменә багышланган рәсемнәр. Урамда 30 градус салкын, борынны шетә, битне шеметә. Ә менә без җәй көнендә Кама буендагы пляжга сәяхәткә чыгабыз.
Аның комнарын без шушында бирегә таратып, бик матур роза чәчәге ясыйбыз. Барып чыкса, миннән художник чыга микән, юк микән? Кичкенә генә бер өйне ясыйбыз, кышкы пейзажны ясыйбыз. Сулда ясыйбыз ылы сагычларын. Тырнаклар белән менә булай. Песокка нидәбез? Тырныбыз песокны. Менә мондай матур-матур сүрәт килеп чыга. Ылы сагачы килеп чыга. Нишкә күңелле, эшчән, сөйкемле ханымнар турындагы бүгенге тапшыруыбыз сезнең дә күңелләргә үтеп кергәндер дип уйлыйм. Яшик әле рәхәт итеп, бер-беребезне хөрмәт итеп. Һәм инде соңгы юлларыбызны Зифа Кадырованың сүзләре белән тамамлыйсы килә. Эх, тормыш матур бит, дустым.